район расположен на юго-западе республики. Занимает площадь 2134 квадратных километра и граничит с Оренбургской областью. Название Бишбуляк переводится с башкирского как «5 наделов подарков», подаренных отцом своим сыновьям. Символично, что на бишбулякской земле живут представители 5 национальностей. Полноправные хозяева здешних земель – потомки великих кочевников, воинов, земледельцев, охотников и ремесленников. Башкиры, чуваши, татары, русские и мордва по сей день хранят вековые традиции предков. Краем сурков и родников именуют Бишбулякский район. Река Дема серебряной лентой протекает по территории района, наполняя водами более чем 300 речушек и родников. Славятся реки района чистотой вод, в которых обитают хариус и царская рыба форель. Родник монаха Иоанна в селе Бошьелга, обладающий исцеляющими свойствами, стал местом паломничества верующих со всех уголков России. А родник на склоне горы вблизи села Каменка содержит полезный минерал – кремний. Богатые недра бишбулякской земли запасами нефти, известняка, песка и других полезных ископаемых. Славятся леса района обилием диких животных. Бережливый и запасливый сурок байбак, обитающий на склонах холмов, стал символом района и изображен на гербе и флаге. Героическими подвигами в Великой Отечественной войне отличились тысячи уроженцев района. На фронт отправились более 10 тысяч человек, в том числе более 200 девушек. Сегодня в районе бережно относятся к боевому прошлому отцов и дедов и к истории района в довоенное время. Село Дюсяново – родина Карима Абдрауфовича Хакимова, советского дипломата, первого полномочного представителя Советской России в арабских странах. Он внес значительный вклад в установление дипломатических отношений между Советским Союзом и арабо-персидским миром. Я буду сокрушать врага, и как поэт, и как солдат. А коль погибну я, жизнь мою мои детишки повторят. Строки легендарного сына Фатиха Карима, поэта-патриота, родившегося в селе Аитово Бишбулякского района. Младший лейтенант Фатих Карим за 4 года войны написал более 150 произведений. Хорошими темпами развиваются производство и малый бизнес. В районе уже много десятков лет существует хлебокомбинат и лимонадный цех. Уделяют особое внимание благоустройству, строят дороги и возводят дома. Особо развито в Бишбулякском районе пчеловодство. Жители издавна занимаются сельским хозяйством. Большое значение уделяется будущему поколению. В школах обучают детей с учетом всех современных федеральных стандартов. Гордость района – спортивные достижения. Атлеты клуба «Батыр» – 17-кратные чемпионы Республики Башкортостан по армспорту. Они ежегодно занимают призовые места в чемпионатах России, Европы и мира. Бишбулякская земля – край созидательного труда и дружбы народов. Здесь чтят предания предков, трудятся во благо сегодняшнего дня и смотрят в светлое будущее. В глуши лесной, в глуши зеленой, всегда тенистой и сырой, в крутом овраге под горой бьет из камней родник студенный, кипит, играет и спешит, крутясь хрустальными клубами, и под ветвистыми дубами стеклом расплавленным бежит. А небеса и лес нагорный глядят, задумавшись в тиши, как в светлой влаге голыши дрожат мозаикой узорной. Şelter akan şişmeler, inişler kimlerde gine sıklandırmaydı, kimlerde gine sihirlemeyken. Şiir kökrekinden berip çıkan şuşu, şifalı yumuşak demli sudan, qabatlanmaz saflık, paklık, ihlaslık birikler. İzgi şişme sular aşa bizge,
Туган җиребезнең илаһи гүзәллеге, байлыгы, көч-кодрәте бирелә. Нинди әкияти мөгъҗизә бу. Һәр чишмәнең үз тарихы, үз моңы, үз юлы бар. Чишмәләр безнең рухи байлыгыбыз. Чишмә һәм җыр, чишмә һәм тел бердәм алар. Табигать та үзенә көчне рухи байлыктан, илһам чишмәләреннән туплый. Халык та үзенә көчне рухи байлыктан, илһам чишмәләреннән туплый. Изге чишмә суы кибә калса, аның тирә-юнендә яшеллек, тереклек тә югала. Ә инде милли мәдәни рух, илһам чишмәләре югала калса, халыкның да мәдәнияте югалуга дучар булачак. Шишмә буена суга килгән идем дә. Су юк, шишмә корыган, кызлар, кайда су? Мине картаным әйтә торган иде.
Әгерде қыздар қауфақ шегуінен тұқтасалар, гармон мұңнары ойны ишетілмесе, ғұрып ғадеттерімізні ұнытсақ, қышларда сайлауынан тұқтарды бете тұрған еді, шишмелерде құрырды бете тұрған еді. Қыздар егітлер, әмин білер, шишме бұйындан дүбірдегі бір бейсен, ғұрып ғадеттерімізді есте түшірсек, өкірді бір жығласырақ, шишме береді шығайып. Қыздар егітлер, бәлден шишмелер. Аккомпаниатор Раиля Диханова. Вот так говорит, видимо.
приветствовать вас на благодатной Бишбулякской земле. Sağolunuz, hürmetli qonaqlar, qadrli tomoshachilar. Barig'izni da ruh, dard, ming O'sha-Tibak Totar madaniyati festivalida qaynar salomlaymiz. Bugun bu ko'rkam sahna eng yaxshi Sho'g'iz Ishmakar ijodiy Totar ansambllarining shig'ish yasovrinigina tugul, shuningdek esa Totar jonli, milliy ruhli, tug'an munglarning ko'rishuv, fikrlashuv, aralashuv maydoni. В фестивале приняло участие свыше 90 татарских ансамблей разного жанра и 13 мастеров народного ремесла из 14 районов и 2 городов Республики Башкортостан и 4 ансамбля из Республики Татарстан. А галоконцерт фестиваля, который собрал лучшие выступления конкурсантов, обещает стать ярким и зрелищным завершением фестиваля. Bugungi ko'rkam bayramimizga yana istab hurmatli qonaqlarimiz keldi. Приветствуем гостей нашего праздника. Депутат Государственного собрания Курултая Республики Башкортостан, председатель исполкома региональной общественной организации Конгресс Татар Республики Башкортостан Загир Оксанович Хакимов. Секретарь Совета муниципального района Бишбулякский район Газинур Мухамедович Исматов. Заместитель главы администрации муниципального района Бишбулякский район Алексей Александрович Данилов. Председатель районного конгресса татар администрации муниципального района Бишбулякский район Ильис Сайфулович Пазулин. Приглашаем на сцену заместителя главы администрации муниципального района Бишбулякский район Алексея Александровича Данилова. Спасибо. Добрый вечер, уважаемые земляки, уважаемые гости. Мы рады сегодня всех приветствовать на Бишбулякской земле, на прекрасной Бишбулякской земле. Мы надеемся, что вот этот вот первый такой татарский фестиваль у нас пропишется. Об этом мы уже разговаривали. У нас прописался Чувашский фестиваль, у нас прописался, теперь, надеемся, пропишется Мордовский. Не зря же у нас единственный район, как отметил наш глава республики, единственный район, гимн которого поется на 5 языках. Так вот, наша задача стоит в том, чтобы все наши титульные национальности, именно, которых большинство, именно в фестивале прописать у нас в районе. И мы всегда будем рады видеть гостей. Спасибо. Пусть сегодняшнее мероприятие оставит только доброе в ваших сердцах. Спасибо. Hurmatli do'stlar, ruxsat etingiz, bugungi ko'rkam festivalning jюри a'zolari bilan tanishtirib o'targan. Начальник отдела культуры, молодежной политики, спорта и взаимодействия с общественными объединениями администрации муниципального района Бишбулякский район Республики Башкортостан, председатель жюри Арефьева Елена Павловна. Член Союза журналистов Российской Федерации Республики Башкортостан, диктор радио Роксана, общественный деятель, член жюри Залия Рафисовна Ахунова. Руководитель народного татарского женского вокального ансамбля «Нур» Миякинского районного дворца культуры, заслуженный работник культуры Республики Башкортостан, член жюри Гаяз Турьянович Исмагилов. Татар халкының бай, нәфис, кабатланмас рухи хәзинәләр, milli ijod чишмәләре һәр вакытта ургылып, шаулап, гөрләп, шылтырап ага. Шулай да бүгенге эчтәлекле матур фестиваль тантана да моңа
ашык раслау булып торсын. Так пусть же звучат сегодня на сцене задорные мелодии и сплачивают дух красивого татарского народа. Сәннәр сүрендә Туймазы каласы Родина мәдәният сарайының татар халык җыр ансамбле җидегән йолдыз. Җитәкчеләре Илдар Гусамутдинов һәм Айгөл Курбанова. Татар халык җыры Фатих киле. Мәдәният йортының Умырзая фольклор ансамбле җитәкчесе Мөнирә Хәйруллина. Татар халык җыры Әпипә.
Мәдәният йортының «Ихлас» җыр ансамбле җитәкчесе Зөлфия Яхина. la
Җырлар номинациясе. Сәхнәдә Бишбүләк районы Яңа Бикташ авылы мәдәният йортының Мирас фольклор ансамбле җитәкчесе Рәмилә Саитова. Kita
Folklor ansambli жетекчиси Эльмира Аитова.
Сәхнәдә Бишбүләк мәдәният сарайының Яран гөл җыр ансамбле җитәкчесе Лилия Мусаева, татар халык җыры Зиләйлүк. Гөлфизя Хайруллина һәм Рөстәм Галиев, Стәрлебаш район мәдәният йорты, эстрада җыры номинациясе.
ансамблі. Халық уен құраллары номинациясы. Қаршалығы сәхнәдә Лилия Рысланова һәм Сабир Файзуллин. Миякә районы Иршат мәдәният йорты. Бишбүләк районы Ознай авылы мәдәният йортының моң фольклор баянчылар ансамбле җитәкчесе Зәлил Әлмөхәммәтов.
әсәре номинациясы. Сәхнәдә Бишбүләк районы Кунакол авылы мәдәният йортының Җиңгиләр бию ансамбле җитәкчесе Нәфисә Биктимирова. Федоровка район мәдәният йортының Нәүрүз бию ансамбле җитәкчесе Лилия Рахматуллина. Aldım dolmalar
закончились выступления наших финалистов. Просим жюри пройти для подведения итогов фестиваля. Шын күңелдән бүгенге фестиваль бәйрәмебезнең игенәшеләренә зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Приглашаем директора Бишбулякского дворца культуры Зиятдинову Айгуль Филаловну. Добрый вечер, уважаемые зрители. Разрешите поблагодарить спонсоров зонального фестиваля татарской культуры «Рух Мондер». Администрация муниципального автономного учреждения Бишбулякский дворец культуры выражает благодарность руководителям крестьянско-фермерского хозяйства села Усакичу, Емалетдиновым Риму Талхидиновичу и Эльвире Равильевне. Сәхнәгә рәхим итегез. Зур рәхмәтләребезне белдерәбез сезгә. Индивидуального предпринимателю, руководителю крестьянско-фермерского хозяйства села Юлблак-Тамак Галиевой Расиле Рамазановне. Индивидуальному предпринимателю Галие Мухаметовне Гадельщиной села Бишбуляк. Главе сельского поселения Кингер-Менюзовский сельсовет муниципального района Бишбулякский район Марату Ринатовичу Якину. Берсеннән-берсе талантлы, моңлы, рухлы фестивальдә катнашучыларыбызны чакырабыз. Үзенең кабатланмас илаһи җыр-моңнарын сезгә бүләк итә Туймазы каласы Родина мәдәният сараеның татар халык җыр ансамбле «Җидегән йолдыз». Рәхим итегез, егетләр.
гармончы баянчылары Гүлсина Ишниязова һәм Раил Идиханов. Сәхнәдә иң зифавыйлы нәфис биючебез Лилия Юсупова, Федоровка район мәдәният йорты.
Галиев, Стерлибаш районы. Açıp girer, barusken direk, yaşarsa gider, direkler göbek. Sin mina direk, min sina direk, bir bulup gitsin bu iki yürek. Sin mina Sine işitsin, sin bina girer, min sina girer. Canım işitsin, sine işitsin, sin bina girer, min sina girer. Sin bina girer, min sina Удивительно красивый сегодня получается у нас праздник, дорогие друзья. И виной этому яркие таланты и задорные мелодии, способные приподнять дух любого человека. Hürmetli festivalda qatnашучылар, qadrli tomoshachilar, xalqim ruhi, dərdi, mumu bilan sug'orilgan bayramimizga yem, tam berib kelüğünüz üçün sizga eng zo'r rahmatlarimizni yetkazamiz. Под аплодисменты встречаем участников нашего фестиваля. Sahnamiz turuna Boshqirdiston Respublikasi Davlat Yig'ilishi Qurultay deputati, Boshqirdiston Respublikasi Tatarlari Kongressi Boshqarma komiteti raisi Zohir Ahsanuli Hakimovni chaqiramiz. Rahim etingiz. Xayrli kech, hurmatli tug'anlar, qadrli qonaqlar, aziz millatdoshlar. Bugun biz Bijbulak жерінде шундай матур, күркәм шарада катнаштык. Biz моңа бик шатбыз. Мин үземнең рәхмәтләрне шулай ук
Башкортстан Республикасы Дәүләт Җыелышы Корылтайы депутатлары исеменнән һәм Башкортстан татарлары конгрессы исеменнән сезгә барыгызга да кайнар сәламнар җиткерәсем килә. Бүген шундый матур шарада катнаштык һәм шара рух, дәрт, моң исемендә барды. Без катнашучылар сезгә менә барыгызга да зур рәхмәт. Сез күрсәттегез безнең татар халкының, безнең милләтебезнең шундый рухлы, дәртле, моңлы булуын. Сезгә барыгызга да зур рәхмәт һәм уңышлар телим. Biz монда Бишбүләк җирендә һәм үзенең чыгышында хакимиятның башлыгының урынбасары әйтеп китте. Менә бу шара Алла берса киләчәктә дә Бишбүләк җирендә узачак һәм бу монда еш һәм традицион бер шаралар, традицион бер бәйрәмнәрнең берсенә әйләнәчәк дип әйтте. Без моңа бик шатбыз һәм без уйлыйбыз, бу әле беренче тапкыр монда узды, әмма матур узды, киләчәктә тагы да матуррак булыр, тагы да матуррак узачак дип ышанасы килә. Шуңа күрә мин рәхмәт әйтәсем килә шулай Бишбүләк районы җитәкчеләренә, хакимият башлыгына, мәдәният бүлегенә һәм бөтен оештыручыларга рәхмәт сезгә. Бу бик зур һәм кирәкле шара. Һәм рәхмәт әйтәсем килә менә үзебезнең Башкортстан җитәкчеләренә, Бишбүләк җитәкчеләренә. Менә әйтеп китилде, Бишбүләктә гимнны 5 телдә башкарыла. Бу бит искиткеч хәл. Шуннан да безнең республикада һәр милләт үзенең туган җирендә, үз җирендә яшибез дип үзен хис итә. Һәм бу мөһим, чөнки шул чакта гына дуслык табыла, тынычлык табыла. Шуңа күрә мин рәхмәт әйтәсем килә бөтен оештыручыларга да бу шараны һәм үлем киләчәктә дә бу шара дәвам итәчәк. Шулай ук үзебезнең Башкортстан татарлары конгрессы исеменнән оештыручыларның берсенә үзебезнең рәхмәт хатын тапшырып китәсе килә. Башкортстан Республикасы конгрессы төбәк иҗтимагый оешмасының рәхмәт хаты. Хөрмәтле Лилия Марсель кызы Мусаева, татар халкының телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда башлаган зур эшләрегез өчен Башкортстан татарлары конгрессы сезгә рәхмәтләрен белдерә. Алдагы тормышыгызны да милләтебез өчен хезмәт итүгә багышларсыз дигән ышанычта калабыз. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Лилия Марсель кызы. Шулай ук рәхмәтне әйтеп киләсем килә, кадерле тамашачылар, рәхмәт сезгә килүегезгә һәм менә безнең чыгыш ясауларын шулай үзегезнең алкышларыгыз белән ярдәм итүегезгә, шулай кутлаганызга рәхмәт сезгә барыгызга да. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Слово председателю районного конгресса татар администрации муниципального района Бишбулякский район Ильгизу Сайфуловичу Фазулину. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, җитәкчеләр, артистлар, тамашачы, хөрмәтле тамашачы. Рөхсәт итегез, бүген шушындай бәйрәм аеннан барыгызны да татар милли бәйрәме дип атарга кирәк. Тукай сүзләре белән әйтсәк, бүген бәйрәм дип әйтергә булыр иде. Һәм татар культурасының төрле
форматында түрлі фольклор жанрын көрдік, жыр жанрын көрдік, бию жанрын көрдік, токмакларын көрдік, аның ойыннарын көрдік. Шыннап та мына шундай мәдениетті саклау юлында мына шундай шараның бүгін Бишбүләк жерінде өтуі бик тә әһәмиятле. Ниһаят, күркәм тамашабызның иң чагы, йомгаклама әле җитте. Сүзне хөрмәтле жюри әгъзаларына бирәбез. Сәхнәбез түренә рәхим итегез. Друзья, с праздником вас! Днем татарской культуры в Бишбулякском районе! Хочу сказать слова благодарности всем творческим коллективам, которые приехали сегодня к нам на бишбулякскую сцену, порадовали бишбулякского зрителя, не пожалели ни времени, ни сил. Передайте такой же привет большой руководителям вашим, то есть органам власти, которые содействовали тому, чтобы вы оказались на бишбулякской сцене. Вообще здорово, конечно, что бишбулякская земля становится культурной меккой для многих народов Республики Башкортостан. Сейчас сижу и думаю, вот для татарского творчества есть где приземлиться, Бишбулякский район. Для чувашских талантов есть где приземлиться, Бишбулякская земля. Мордва с удовольствием в Бишбулякский район приезжает. Башкирский фестиваль Тылсым-Лымындар к нам тоже с удовольствием приезжают творческие люди башкирской национальности. А у нас в районе 21 национальность. Представляете, какая нагрузка может на нас лечь? И я думаю, что вот с такими замечательными людьми, с поддержкой выдающихся людей, с нашим замечательным зрителем мы это осилим и придумаем что-нибудь еще интересное. Если нас поддержите, конечно, да? Хәерле кичләр, хөрмәтле тамашачылар, оештыручылар һәм дә катнашучылар. Мин бүген сәхнәдә Башкортстан Республикасының Ак Калфак татар хатын-кызлары оешмасы президенты Люция Бир кызы Вафина исеменнән килдем. Чакыруыгыз өчен зур рәхмәт. Нәрсә әйтәсе килә? Менә хәдис шундый бар. Иртәгә дөнья бетте дип әйтсәләр, агачлар утыр, чәчәкләр утыр диләр бит. Һәм инде дөньяларда да ниндидер күңел тынычлыгы китсә, үзебезнең тарихыбызны, гореф-гадәтләребезне, туган телебезне искә төшереп, җыр-моңнарыбызны чыгарып, үзебезнең күңелләребезне күтәрергә кирәк диләр. Менә бүген дә шундый тылсымлы чара булды. Сәхнә бизәлеше, сәхнә күлмәгенең матурлыгы, тамашачының һәр вакытта да күтәреп кул чабуы нинди зур бәхет, ягымлылык, кәеф өсти бу залга, бу чарага. Тылсымлы әкияттәге сыман сихри капкалар ачылсын иде дә. Рух, дәрт, моң тулып, Бишбүләк җирләрендәге изге чишмәләр сулары белән күңел дулкынларыбызга ургылып, рухи, матди, моңлы байлык шулай ургылып кирип булсын иде. Амин. Һәм инде мин дә теләкләрем Калфак татар хатын-кызлар оешмасының Башкортстан Республикасы төбәк иҗтимагый оешмасы рәхмәт хаты тапшыра хөрмәтле Зөлия Мәрвәр кызы Тәхетдиновага. Халкыбызның телен, мәдәниятен үстерүдә, гореф-гадәтләрен саклап калуда һәм рух, дәрт, моң фестивален уздыруда күрсәткән дәрәҗәле хезмәтегез безнең үтенечләргә битараф калмый. Шын эшчәнлек күрсәтүегез өчен сезгә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Алдагы тормышыгызны да халкыбыз өчен хезмәт итүгә багышларсыз дигән ышанычта калабыз һәм уңышларга ирешерсез дип ышанабыз. Ак Калфак татар хатын-кызлары берләшмәсе Башкортстан Республикасы төбәк иҗтимагый оешмасы президенты Люция Ябир кызы Вафина. Хөрмәтле дуслар, якташлар, коллегалар, Башкортстанның көньяк көнбатышында белгегезчә татарлар бик күп яшәй. Мондай конкурслар, мондай фестивальләр бик булганы юк иде. Менә рәхмәт Бишбүләк хуҗаларына, клуб работникларына базнат итеп шундай
фестивальны ұйыштырып жіберділер. Орысша айтқанда первый блин комом деп айта алмайбыз. Матур болып келіп шықты. Чөнки бик ауыр вакытта башланып онлайн форматта гына башланган. Мына бүген рахатланып җырладык, биедек, кул чаптык, күңелләр ачылып калды. Хөрмәтле коллегаларга барысына да рәхмәт. Шундай күңелле матур коллективлар өчен күңелдән ял иттек. Бүген сезгә уңышлар, усталыкларыгызны арттырырга кирәк. Бу зуррак форматта, яхшырак итеп, күбрәк итеп катышып, монда әле Юго-Западтан күп районнар катышмады, например, Ярмәкәй районы, бик талантлы районнар, бүтән районнар бар. Аларның барысында катыштырып, зур итеп киләчәктә бергә үткәрергә язсын. Киләсе күрешкәнгә кадәр рәхмәт. Исән булыгыз. Состязание есть состязание. Должна признаться, что нам было нелегко сегодня выбирать лучших из лучших. Но, кстати, наверное, нужно сказать, что у других национальностей не так развита состязательность в области искусства, как у прекрасных представителей татарской национальности. Вот сегодня на нашей сцене мы увидели состязание, настоящее, творческое, дружеское, когда нету вражды, а наоборот стремление, может быть, дорасти до кого-то или преодолеть, быть лучше, чем были вчера сами. И сегодня вам это удалось. Всем удалось. Мы подводим итоги состязаний. Диплом финалиста Зонального фестиваля татарской культуры среди коллективов самодеятельного народного творчества. Вы решили меня оставить одну. Спасибо за доверие. С Зонального фестиваля татарской культуры среди коллективов самодеятельного народного творчества «Рух Дартмон» в номинации «Народный вокал» присуждается фольклорному коллективу Умырзая Илбулак Тамакского сельского дома культуры, руководитель Мунира Хайруллина. В номинации «Народный вокал» присуждается вокальному ансамблю «Ихлас» сельского дома культуры села Кандрыкуль Туймазинского района, руководитель Зульфия Яхина. Татарские мелодии, под них нельзя просто так стоять. Диплом лауреата второй степени в номинации «Народный вокал» присуждается вокальному ансамблю «Ирангель» Бишбулякского дворца культуры. Руководитель Лилия Мусаева. Лауреата первой степени в номинации «Народный вокал» присуждается народному татарскому вокальному ансамблю Дворца культуры Родина, город Туймазы, Туймазинский район. Диплом финалиста конкурса номинации «Эстрадный вокал» присуждается народному вокальному ансамблю «Бурайский районный дом культуры». Ансамбль «Инеш». Диплом лауреата второй степени
В номинации «Эстрадный вокал» присуждается вокальному дуэту Гульфия Хайруллиной и Рустаму Галееву, районный дом культуры Стерлибашевский район. Диплом лауреата второй степени в номинации «Эстрадный вокал» присуждается народному татарскому женскому вокальному ансамблю Миякинского районного дворца культуры. Фольклорное творчество присуждается вокальному ансамблю «Мирас» Новобектяжского сельского клуба. Диплом лауреата второй степени в номинации «Фольклорное творчество» присуждается фольклорному ансамблю «Наза» Бурайский районный дом культуры. Фольклорному ансамблю «Ак-Калпак» Бишбулякского дворца культуры. Номинация «Хореография». Диплом финалиста присуждается ансамблю «Тылсым» Стерлибашевский районный дом культуры. Второй степени в номинации «Хореография» присуждается танцевальному ансамблю Кунакуловского сельского дома культуры. Диплом лауреата первой степени в номинации «Хореография» присуждается танцевальному коллективу «Наурус», Федоровский район. Номинация «Инструментальное творчество». Диплом лауреата второй степени присуждается ансамблю баянистов Азнаевского сельского клуба. Файзулины. Ушаковский сельский дом культуры, Миякинский район. Диплом финалиста в номинации
Константиновичу, село Кенгер-Мениус, Бишбулякский район. Также диплом финалиста присуждается Зубаржат Тимиргалиевне Арслановой, село Аитово, Бишбулякский район. Также диплом финалиста присуждается Ильзе Габасовне Юнусовой, село Тетяра Арсланова, Стерлибашевский район. Диплом финалиста присуждается Рашиту Нургалиевичу Шарипову, село Тетяр Арсланова, Стерлибашевский район. В номинации «Декоративно-прикладное творчество» диплом лауреата 3-й степени вручается Рифу Шигаповичу Абзалову, село Кунакулово, Бишбулякский район. Лауреат 2-й степени Зоя Кадыровна Гайнуддинова, село Дюсяново, Бишбулякский район. Диплом лауреата 2-й степени вручается Светлане Каримжановне Галимовой, село Каныкбеково, Миякинский район. И лауреат 1-й степени становится Сария Фаизовна Галимова, село Стерлибашево. Какие теплые пуховые шали! У нас много спонсоров на фестивале, и один из этих специальных призов организаторы хотят вручить творческому коллективу Бураевского района. Друзья, вы представляете, где Бураевский район и где Бишбулякский район? Это вам за смелость, что решились в зиму к нам приехать. Hürmetli Бишбуляк халқы, hürmetli район құжалары, hürmetli шушы фестивальны ұйыштырушы мәдениет қызметкерлері. Біз мұнда қатнашқанымызға бик шатпыз. Ирак араларны яқын етіп келдік біз. Тілеп келдік, мына шушында жүрген қызларыбыз, егетлерібіз. Һәм шушы бәйрәмне күріп, біз шатланып, өзімізге келешекте ижади топлап, эшләрбезди кайтып китәбез инде. Спасибо. Спасибо за ваш труд, за ваше творчество. Благодарим вас, Елена Павловна.
Поздравляем участников фестиваля с заслуженными победами, а нас всех с замечательным праздником. И пусть никогда не иссякнут источники вдохновения нашего народа. Hürmetli dostlar, şulayda kuşlaşu mezgilleri de kelip жетті. Milletimizin milli medeni icatı, ilham şişmeleri bir de sayıkmasın. Halkım ruhlu, dertli, mumlu bulup kala versin. Hazır indi barımızga da, eylegiz dostlarım, jırlık birge dep deşebiz.